Элек-электән яшь кызлар кияүгә киткәндә үзләренең бирнәләрен менә шундый мотор сандыкларга тутыра торган булганнар. Бүген дә әлеге сандыкларны ясаучы осталар бар. Югары Шипке авылында яшәүче Рәйхәт Сафиуллин ата-бабаларыбыз һөнәрен дәвам итеп сандыклар ясый. Соңгы вакытта татар халкының борынгыдан килгән һөнәр үрнәкләре кире кайта башлады. Минем дә сандык эшләп карыйсым килде ди ул. Мен илһам килә. Төндә торып ясыйм мин. Сәгать 2-дә дә торып ясарга магу мин, калайларга магу сандыкны 3-тә дәген. Уянып китәм мин, торам ясыйм мин. Менә миңа эшләргә кирәк икән, мин эшләп бетерергә тиеш, значит. 12-гә хәтле, 1-гә хәтле дә утырам мин төнне. Агач эшенә хирыслык Рәйхәт абыйга балта остасы булган әтисеннән килгән. 10 ел дәвамында сандыкларны ул чыршы агачыннан ясый. Материалны махсус киптерелгән тактаны Чаллыдан алып кайта. Бер сандыкны ясау өчен 18-20 көн вакыт кирәк ди уста. Ә көймә рәвешендәге өслеген җыю бер атна вакытны ала икән. Менә башта кисәм лобзик белән, ана соң әйбәтләп шлифовать итәм менә өстен. Ана монда куям, ике башына дагын. Ана инде рейка белән вот җыела. Гомер буе машина йөртүче булып эшләгән Рәйхәт абый бүгенге көндә лаеклы ялда. Пенсиядә булуына карамастан тик утырмый. Йортлар төзү, түбә ябу белән шөгыльләнә. Ә кышын яраткан шөгыле сандыклар ясау белән мавыга. Бирнә савытлары гына түгел, Рәйхәт абый ясаган өстәл урындыклар да күпләрнең йортларын бизи. Мин бу сандыкны инде башта үземнең остаханәдә ясыйм. Аннан буяп, менә бу калайлауларны, нитүләрне монда өйдә ясыйм инде. Рәйхәт Сафиуллинның икенче шөгыле элекке тарихи җиһазларны бөртекләп җыю. Останың музей келәтендә нинди генә экспонат юк. Һәрберсенең үз тарихы, үз урыны бар. Үзе үскән арба турында ул аеруча яратып сөйли. 10 ел бар инде минем буларны җыя башлаганга. Монда шул 13 самовар бар инде минем элеккеге, бер сары самоварым бар аны. Иске сәгатьләр элеккеге. Шул рәвешле оста куллы райондашыбыз Рәйхәт Сафиуллин агачтан берсеннән-берсе күркәм эшләнмәләр ясап, башкаларга матурлык өләшә. Адилә Борһанова, Александр Тимофеев, Ангелина Санникова, Зей хәбәрләре.